Бақсала эштәр артты. Нисек уйлайһың? Безнең бай бақсаны карайдар микән? Нишеп карамаһындар ди, йыгылып ятып карайдар. Хатта түнге бердәле шылтыраталар. Ана. 999 бақсасы телевизион тукандыры. Хамыгыз. Хаумыгыз. 777 кеше безне iPad-тан, iPhone-дан, IMAX-тан карай. IMAX дип бирәк шыттырып бердең. Хайбулла IMAX юктыр ул. Каймакс маха. Әбиялилдә мәсәтеләр точно бар. Байбақса фотоконкурсында 3000-дән ашу кеше тавыш биргән ошо районнардан. Мин Гафуйдарды яратам. Без яраткан өчен. Улар 4-нче турда берен дә алга чыгарманы. Бүтән дә иңдиләр. Бөтә серле асып бетмәй инде. Байбақсаның достары Балтастала етерлек. Бұл юлы уларның тәҗрибәһен күрһәтәйек. Киттек, достар, Балтаска. Әйдә. Бүгін программала сихәт, Тамсылап, 12 тамсы. үлән сәйе һәм төнәтмә, хузур, Балык минеке. бақса бидәү сердәре, түтәл, Тиз генә үсеп китә. еләк һәм кыяр үстерү нескәлектәре, тәҗрибә, Ошо төклем. кемнең картуфы мулырак, бай бақсаға шәп фото, конкурс тамам. Рәзифә Исламованың байбақсала күрһәтерлек нәмәләре күп. Менә әлелә өстәл толып ята. Ниндәй үләндәр һәм ниндәй сәскәләр бында. Менә йортта нинди яхшы агастар бар, емеш бирә торган. Шул емеш бирә торган агастарның сәскәләре булар. Мотлак сәскәләре генә. Сәскәләре генә. Алма, сия, карагат, Слива, слива, Кура еләге, җир җиләге, нинди менә сәскәле нәмәләр бар, емеш бирә торган. Шуларның сәскәләре йыелган бында. Еләс кенә ердә алып, менә шулай генә һытырып йыйып, киптерәм. Киптерәм дә кыш көне сәй яһайм. Бында халына иң башта 3 төрле магазин сәй. Импра, Канди, или тагын берәр төрле, менә шундый 3 төрле, обязательно 3 төрле сәй халырга кирәк. Бер төрле генә сәй халһаң, сәй тәмле булмай. Рәхәтләнеп кыш буе яйларда ифкә төшереп сәйсе булдыра. Давала бит инде бул май. Давалы, нык давалы менә шул сәй. Икенче ысулы бар, үзеннән генә сәй яһап була. Әз генә киптереп алаһың да, эре тишекле мясорубкадан сыгыраһың, духовкага куяһың. Духовкада әз генә киптереп алаһың шуны. Духовкала ул янмаймы? Юк. Даваһы. Юк. Кызартып алаһың киптереп. Ул шул сәйде инде. Булар менә магазин сәйен кушмайынса, һәм сәйен ниләрен кушмайһың, үзең генә завар итсәң дә шундый кызыл матур сәй сыга. Менә нык файдалы үзебезнең башкорт сәйе. Мәтрүшкәһен, юкә сәскәһен, тагын нимәләр бар анда. Кәзә һакалыла булалар икән. Менә бөргәннәрдә ишетеп кайттым. Була, менә әле менә зәңгәр генәләре нәмә бул? Зәңгәре Василек. Ана шуны да кушып. Менә бул кызылы роза сәскәләре кебек. Әйгөл емештеке. Тыз сәйләре хаталар бит әле. Шул тыз сәйе һәмәк булып китә. Менә монда шул ук сәскәләр, емеш бирә торган сәскәләрне яйып һалганмын спирткә. Төнәтмә була инде бул. Дару итсен генә эшләнә. Тамсылап кына сәләрдә. Тамсылап 12 тамсы. Ашыр алдына сәскә хан белән бүленмәй торган так хан халырга кирәк. 7, 9, 13, 15 төрле сәскәләр. Төрле. Әле менә мин теге список язып куйганмын. Ниндиләрдә халганмын. Әле минем монда 9 төрле халынган. Тура 12 көн моны һөйгәп алып куйдым. Көйгә хәтле. Шуннан теге емештәр җитешә башлай буның. Балан җитешә. Йыйып халаһың. Шуннан списогда нинди ниләрдә сәскәләрдә йыганһың, шул емештәрдә йыяһың да икенче настой эшләйһең. Шуннан аны 12 көннән әзер булгач икесен бергә кушаһың. Алар катмарлы процесс. Менә шуны кушаһың да, шуннан һәм кыш көне тамсылап эсеп, менә үзеңдә тирелтеп, үзеңдә таратып ятаһың. Бер инде химик даруларһыз. Юк. Табигый үзебездә үскән үләндәр һәм сәскәләр менә үзеңдә талартыны була. Менә андый гына 25 граммлы һава 12 тамсын тамалаһың да аш алдынан исәһең. Ас килеш иртәнсәк кенә. Көнне бер тапкырмы? Көнне бер тапкыр. Бына шулай достар. Әгәр дә Рәзифә Исламова уңган булһагыз, баксагызда үскән бер нәмәлле әрәм итмәй, менә ошолайтып үзегезгә кышкылыкка сәйде, давала эшләргә була һәм үзегез өчен күпме файдалы ризык була.
Фарит ағай, мына бақсаны матурлау қатын қыздар іштейдер бетінде. Яны сәске олтырта ол бітім гүллеме олтырта. Ләкін бит бақса ир құлхыз бар матураймай. Bizde yok. Mesela mana şunu bitinde birge uladık. Şundan Razife ettiğinde, eydi mana şunda basseyn koyayık da bitinde. Basseyn siz men bildir almayayım diye, обязательно керек. Endi bu bizim ikinci basseyn. Şundan, şunda bilekigine jirini kazıdık da, elekege pisten kalgan kirpiçlerini jıyıştırdık da, plitkalar bilen yabıştırdık da, mana şunda bilekigine basseyn işleyip koygan baldık endi. Иде унықты эшләргә һездік. Eşliyor bizniki. Команда бит унықты эшләргә аңлашылды. Балыгың бар һез тотканыгыз. Balık meniki. Улар мына шай дип яшәп аталармы? Yaşaylar. Ötken yılda şolay balıktan koyttum da şu starterga irindim indi. Mına ondagına karaslar. Getirdim de saldım da. Яшәгез дип. Yaşagız dip. Мына һезгә өй. Әйе. Şundan bular күзгә тиклем туңдырды. Buz. Нәйтәм bular үлгәндер инде дип килсәм, карасlar исән жәлләп өйгә киттек. Өйдә зургына бассейн. Шунда салып куйдык. Кыш буена чыктылар. Bir савыт дафнины аша битердиләр. Кыш буена 9 балык. Мына ондай карасlar. Кыш чыкты. Язга монда чыгарып салдык. Үзесе баксаны ямлап тора, кыбырлашып йөрүдә бит. Жүрүләр, кызык та инде менә килгән кешегә, балаларга кызык. Мына бунда таштар, мына бунда таштар. Менә ташлар буенча. Улар бундагы танып буйдан килде. Юк. Булар минең кайнатам кайда яшәгән Бөрьян районыннан. Буларны төяп, машинага төяп монда алып килдем. Булар Бөрьян таштары. Бөрьян ташлары, менә онсы вообще менә кара, нинди матур таш. Менә шулай кулыңны ышкысаң, бәхет ташы бу. Тормышың бәхетле булачак. Аның янында менә светильниги да бар. Бул светильник, әйткәндә светильник бул үзенә-үзе яна торганмы? Әйе, менә көндез энергияны ала, кояш энергиясын. Шуннан төн буена янып чыга инде. Чәшкеләр аткач, матур була инде монда. Менә бул таштарга карап, еңгәй теге үзенең Бөрьян ягында булганмак, иламан, кайтам. Ана шул кайтмаһын дип кенә мин шуны электрип куям да инде бар анда я. Һин еңгәйнең аягына таш бәйләгәнсең. Моны ондай ташты, зурды бәйләп куйдым бит. Таш бәйләп куйгандың, шуңа монда ятал таш булган. Килен бул таш булып төшкән. Әйе, балтаста яшәргә тиеш. Әтнәкә. Рәзифә ханым, мен кала урамдарында шулай өстән асылынып төшкән бетуния сәскәләрен күргәнем бар. Менә бындай тишекле турбалагын тәүгә күрәм. Бул нисек булды? Бул турба үзе шулай тишеклеме, әллә тишеп бирдеме, агай? Фәрит агайыгыз бик матур итеп үзе тишектәр эшләп бирде. Әйе. Тишектәргә нисек тыктыгыз һуң ошо бетунияларны? Менә уртага тагын бәлки турба куяһың. Ул бәлки турбага бәлки генә тишектәр Тагы тишәһең. тишектәр Бик аска төшкәнсе түгел, бер аңла яртыгына иткәнсе тишектәр тишеп куяһың. Тишек була бул һыу халырга. Әйе. Шуннан һуң туфракты һала бараһың, ошо тишектең менә ошонда хәтле халдың икән. Әйе. Туфрак карап тораһың инде менән. Шуннан петуниялар тыгып куяһың да. Әйе. Шул тишеккә тагын туфрак менән бастырып бараһың. Артабан менә алай Артабан, әйе, шуны артабан тутыраһың да, тагын куеп, туфрак менән бастыра бараһың. Менә шулай бастырып, үзе шунда Яй буена бетониялы агач турба булып утыра инде. үзенә күрә матурлык. Матур. Менә бул икенче араларындагы тишекләргә тыкмаганһыгыз, чөнки Күп булып китә. халынып үсә урын булмай. Әйе. Бер-беренә. Монда Фәрит агайыгыз әзрәк кызып киткән. Иске кирпечләрне алдык та тездек. Матурына иттереп, монда шашлык пешерергә. Бул теге хезмәт көннән һуң рәхәтләнеп, yerine иткереп, кинолага һәммәк шашлыктар бешереп, монда балау бешерә дип әйткәндәдер инде. Фақат шулай итәбез. Кышларында менә шунда кар шукыйбыз да кеше килсә, шунда шашлык пешерәйек. Хәзер нинди генә кар тирән булмасын, рәхәтләнеп аласың, утынны. О, әйдә, бәлки ягып та күрәтер абзый. Плитаны аласың. Ягырында шырпым юк бит әле. Байбакса һәрвакыт үзеннән битәне кәрәкне алып. Шулай менә, алайсың менә хәзер. Менә хәзер ягып та күрсәтәбез. Бисмилlah. Әле. Айт итәбез, шалт итәбез. Яна. Тарта, һәйбәт тарта. Тартмайны. Yerine иткереп эшләнгән. Хәзер бит менә күмерләнәйме? Билакка килеп сыга инде ул. Бу якка килеп чыга. Менә кичә таяк белән Менә. әкертен генә менә шул күмерне Шат пешерә. Әзер бугас тартабыз да. Бугас тартабыз да. Бит, менә юып куябыз. Шулай иттереп. Монда күмер язып тора. Монда күмер тора бит инде. Шашлыкларны шампурларга тезәрик дип. Итем юк бит әй. Шырпап кияс итләп килтергән сөйләгән. Яра, икенче тапкыр шулай тәремсез килүгә
Икенче тапкыр бит итмәгән киләбез. Алай булса ешак килегез, урын бирәләр, пожалуйста. Шуннан эшләр биткәч, моны ябабыз да куябыз. Кирәк булса барбекюда пешереп була. Мына Фарид Исламов кебек егәрле ир-аттар, удамандар емереп эшләй дә, мотор итеп ялда итә белә. Мына бит, урынла бит мотор. Ялда итәргә була эшләргә. Бәй, гармон бар бит. Әйдә, Яне, әйдә. хәзер булмаха. Buran kiste buran mamak şalingne uran şolle mamak şalingne uran Bilgen kiyemin könde canım bağrım süzün nirgen dey bulan Üzne kurgen dey bulan Қар бураны түгіл, сәске бураны бит мына сирен астындағы назар. Ödüp кенә бирәйнем, сире дөдүндә көтүгү шо. Артабан программала. Түтәл, Тиз генә үсеп китә. еләк һәм кыяр үстерү нескәлектәре. Тәҗрибә. Ошо төклем. Кемнең картуфы мулырак? Бай баксага шәп фото. Конкурс тамам. Рәзифә, бұл қиярдарғызды тур ошында сәстеген мәллә? Юк, өйдә үстереп, рассада эшләп, тәҙрә төбендә үстереп. Монда қайсан сығардығыз? Ул тәҙрә төбендә үсеп ултырды минең марттан башлап апрель. Анда уже бәлки генә кыяр сыга башлагайны, сәскә атып, уже кыяр биреп ултырды тәҙрә төбендә. Әйе. Шуннан һуң, менә көндәр йылынгас, менә мондагы баксаларга бүтән көҙгө яфрактарҙы йыйып, ошонда тутырып өйөп, шуларны матур итеп түтәл әҙерләгәс, йылынып киткәс ере сыгарып ултырттык инде. Қысқаһы, бұл ябай ғына тупрақ түгел, ә компост Компост. өстенә тупрақ һалынған. Шуға аптырайым шул, нисек былай итеп бейек түтәл яһап ҡуйҙығыҙ икән тейеп. Баксаларга япрактарҙы бит инде Әрәм итмәйһегеҙ. яндырып булмай, Әйе. бүтән сыгарырга ярамай. Әйе. Итеп түгәргә тагын машина кәрәк. Әйе, бұл- Башында өйөп ҡуяһың да эме, бер-ике йыл ана файҙаланып, һуңынан тагын икенсеһен эшләйһең түтәлдә. Мына бит кешеләр яңы сәскән саҡта һеҙ инде ҡыяр менән һайланаһығыҙ, әйе бит. Ошонда сыгарып ултырткас, менә шул парниктә тиз генә үсеп китә. Шулаймы? Тиз генә үсеп китә, Әйе. ябып тотаһың. Эсе ваҡытта ғына әҙерәк асып ҡуяһың, аны бөтөн кеше белә инде асып ҡуйырға Әйе, әйе. икәнен. Тағына нимәләр һибәһегеҙ һыуҙан башҡа? Мин баҡсала андай химикат белән берәү белән дә мәтәшкәнем юҡ, берәмә лә һипмәйем. Ошо компост үҙе мына тигән Ә бер- ашлама. Тупрағында ғына бер ғилләһе бар, хикмәте бар. Кәбестә үҫтерҙек. Әйе, Кәбестәнең яфрағын өйөп, шулай уҡ эшләп ҡуйҙык, шулай уҡ әйе, өйөп, туфраҡ менән ҡаплап. әйе. Ул компост килеп сыҡты ла, шул туфраҡты мында һалдыҡ. Разифа ханым, еләк үстерүгә мин яратам. Ләкин менә ошондай ҡалҡытып ҡуйған түтәлдәрҙе мин тәүге тапҡыр күрәм. Мәғәнәһе нимәлә? Менә мин еләкте нисә йыл ултыртып, үҫтереп ҡараным, төрлөсә ҡыландырып ҡараным. Үҙемсә генә уйлап сығарҙым. Ошо ысулды ҡалҡытып үҫтерергә, һәм дә мин моны яҡшыраҡ күрәм. Күпереберәк үҫә менә. Түтәлдә үҫтерҙең, быйыҡтар бис торалар, бөтөн түтәлдә ҡатып, күп итеп ни булып, һин етешәмәй ҡалаһың. Һәр ваҡыт еләк төбөндә ултырмайбыҙ бит. Ә менә мында мин хәҙер үткән йыл нимә эшләнем? Үсеп төшөп китә мыйыҡтар. Мин менә анда кәтмән белән йөрөймәйме? Ҡырып үләндәрҙе күреүем белән бының сыҡҡан хып, киҫәм дә алам, кәтмән үткер. И менә мыйыҡтар бер ҡасында минең үҫмәй. Уна йәйелеп китә алмай инде. Йәйелмәй? Мыйыҡ та үҫә алмай инде. Мыйыҡ та үҫәлмәй, юҡ. Һеҙҙекен тартып торған кеше юҡ тора. Халҡы буғас, бер эҫе китһә әйтәйек, унда уларға теге дым етешмәҫ дип уйлаймын.
Ей туған қайым. Хинаны түттелде ейіп үстерһәң да дым булмаһа, ул дым булмай. Булмай. Барбар һау булмай. Мин уйлайм, моның тамыр көсөрәк була. Сөнки анда ер йомшак. Һәм ул тәрәнгә китә дип уйлайм тамыры. Моны пленка утыртып атала асыл. Әйе. Ул шул түтәл урына ошоны эшләп куйдым әле мин. Пленка утыртып Бу асыл. беренче ел гына әле мин белмәйм әле. Мен ел сайын ултыртам. Бұл ултырту маған хәнимәдә. Ошының астында қалған қыз үләндәре яна. Эсе кояштык ошо кыздыра һәм улар сыгып китә алмай. Икесеннән Кеше иләктә шуның өчен генә шуны эшләйме? һәм иләктә урай үсәйбит. Ул тупракка дип бысрамай ошында гына ятара куя. Әйе. Һәу һипкәндә лә ямгыр яуганда ямгыр ошайтып кына юып төшеп китә. Ямгыр был махсус материал аша үтә. Әйе. Гый үләндәре сыга алмай. Һәм дөрес юлдагы. Дуррак ошоны иләк тутыртканда кыркыга кирәкмәй. Ошайтып уратып. Ошайтып кресканы ягыгыз да. Әйе. Шайтып кына куягыз, иләк тутыртасыз, кире ягы. Ул шуйга идәндә яла. Һәм дөрес юлдагы, ләкин тагы да дөресрәк була. Ошайтып крес тыркып, Әйе. утыртаганда кире ябагыз, крес ошында килеп тора баягы. Ул капылай. Икелеп сага үзе Әйе, шуннан. пленканың мәгънәһе тагыла шунда ул каплап тора тупракты. Дымды капмай һәм үләндәр үстермәй. Өстәге агы ком. Ком. Ком бик дөресләнгән. Ком халдым мин жер ярылмакка. Жер корый башлана хина ярыла. Шунан һуң мындай туфракка, ябай туфракка гына һау халһаң, һау агып төшелә китә. Өсте катып китәлә туфрактың агып төшеп китә. Акымдың шундай венсәлеге бар. Һауды халгас та ул һауды һеңдерәле. Туфракка бирә, агып төшеп китмәй һәм һаудың һәм туфрактың өсте катмай шакылдап. Әйе. Менә Ул теге ярылудан хаклай. ярылмай да. Дымды хаклай. Дымды хаклай ул менә. Һәм тазала була. Күбрәк тә әйе. Ямгыр яуганда. Менә. Эре ямгыр. Шулай. Эре тамсы ямгыр яуган сакта төшелә сәсрәп кире иләкте бысрата. Ком Сәсрәп таза бысратмай. Икенче тапкыр дөрес юлда. Моны һәр тәҗрибәле баксасының үз ысулы була. Менә бу яттан Разифа Исламовның ысулы исә эшләһәгез, йөрәктә таза була, өрө була һәм тәмле була. Һәр культурның төрле ултырту ысулдары бар. Әйтәйек шулык картуфтың. Мына без Балтас ерендә уның тагы бер ысулын күрсәтеп китәсәк бит. Һаумыгыз. Һаумыгыз. Зәфир апай, һезнең моны ишетеп кенә белгән, әле күрсәтәсәк ысулы нидән гыйбарәт? Бу менә без олы кешеләр өчен бик җиңел, әз генә итеп булынкалар ясайбыз да, бәрәңгене тизеп чыгабыз, шуннан соң салам белән каплатабыз. Халам менән? Әйе, салам белән. Бу инде шүпне чыгармый, шуннан соң теге колорадский жук чыкмай. Теге явыз сыкмай. Явыз чыкмай. Шуннан кире инде күмәсе дә юк, алырга гына. Менә шул яклап җиңел, олы кешеләр өчен бик җиңел ысул. Кызык ысул. Зәфир апай, мына һез ошайтып халаһыгыз битендә, халам менән. 30 сантиметр тирәнлектә булырга тиеш. Әйе, аңлашыла. Бәрәңге калырга тиеш. Менә бер сорау туа. Халамды ел ысырмаймы ул? Ышырмай. Хәзер төньяшык төшә, әйме, ул басылып китәзрәк бастырып чыгабыз. Корымаймы астагыны? Бәрәңге курымай, наоборот, дымны тота салам. Олай булгас, мына һез ничә ел шөгыльләнәгез ошо ысул менән? Бер 5-6 ел булгандыр. Күпме уңыш бирәме ошо ысул? Менә шушындый була, җау иниләр, бәрәңгеләр. Ошо төклем. Менә шушындый. Ябай ысулга караганда күбрәк була. Күбрәк була да җиңелрәк була, самый главный. Ну, моңа салам бик күп кирәк шул инде. Салам Аңлашылды. басыла ул. Мына һиңәвә Әйе. Балтас ысулы, халам ысулы. Картуфыгыз мул булсын. Ничә бул хөрмәйсә, шайтып кына, кадып кына халга куйганмы? Әйе, менә шулай. Баксаны хөргән юк инде ничә ел хәзер. Яңгыр селәүсендәре кыш буе менә ошында үзләренә яшәргә система эшләп, ердә сетка һәмак тишек тишеп сыгалар. Вентиляцион дип атала ул. Тишек тишеп сыгалар дайме. Шул ер һәр вакыт менә һава белән тын алып тора. Шул Йомшартылган була инде. Уже рыхлит ителгән була, йомшартылган була Бер, ер. бер.
Икенсенән, картуфты ултыртка сайын хүргән баксалаймы, яңгыр һуы өстәгенә калалаймы, тегендә һиңәргә тишектәр юк, ырыхлысы юк. Катала куя ердән. Üstü batkak, astı koru. Асты кып-коры. Караганыгыз бармы? Яңгыр киткәннән соң сыгып карай, хүргән баксала асты кып-коры була. Bu iki oldu. Üçüncüden bir tane onun kısa yağı da var. Berengini üstürü için bir bakşanı sürüge kirek. Sürüye başlasan hazır. Kuşka bir kimde sürme. Varsına da akşağı kirek. Min yarım buna sürüyorlar buna şu. Ә мин ярымга картоф алып ашаган, мин аны кыш буя ашап сыгам. Biz sütü şirge. Шунан һуң тагын бер үзенчәлеге. Дүртенче. Өрелмәгән ердән сүгүләне эв. Менә теге мысай тибезме бездә бар. О шул нык үсә торган үләне, менә без хөргән сакта безнең баксаны нык баса торган. Аны утта бетерә торган түгел. Теге бәрәңгене баксаны хөреп китәләр дә язаймы? Сүптең орлыгын күп калдыралар. Без яй буе тегене тырнап утап сыгабыз. Утап сыгудан файда юк. Икенче елда тагын хөреп, теге аста ятканда тагын күтәреп куябыз дәйме? Теге хорлык ул хаклана. Һәр вакыт ул 5 ел, 10 ел хакланырга ул тагын үсә. Аңлашыла. Былай күмүн гадәттәгесе бүтән кешеләр кебек күмәгә Шулай. Еп еңел. күмәгә Еп йомшак күмәбез. Тартып, atlanıp kümer. Шунан хөрмәй башлагас, күрәгезме, сармалсак юк. Сәбәп касты инде. Сармалсак юк. Ни өчен дигәндә, тамырды бит һәр вакыт кузгатып, бер теге үстерергә, үсәргә ни биреп бирә. Мөмкинчелек биреп торабыз. Дөреп, баксаны. Хөрмәһәң Яңыртып. Хөрмәһәң бит инде ул. Утап башын кисеп торгас, теге гидрояланның башын кисәң, гидран койрыгына һелкенеп торалар, ул үлә бит барыбер. Абының башын һәр вакыт кисеп торгас, теге тамыр кузгалмагас, ул нимә эшләй, бар үлә. Менә мин шулай дип уйлыйм. Баксаны утыртыр алдынан 2 кабат кетмәнәп сыгабыз. Менә булган үләндәрне кырып сыгаһың. Кырып сыккас, ул уже һинең баксаң әдер сүгүләне тагын булмай. Элек бит инде кырак утыртайлык, араһын ныграк кысарга тырышайын икән. Шунан нидән яфрактары күп була картуфтың, аның астында дым шул хәтле ята. Бәрәңге менә базда нимә шәбәтә? Беркәй генә бәбәйләр сыгарып ята дымда әйме. Менә шул ук. Беркәй генә бәбәйләр. Вак кына бәбәйләр сыгарып, бәбәйләр. Кинаны үсә. Рөхәтләнеп Күп итеп теге вак кына бәрәңге ала беләйме? Күп алдык дибез. Амында иркенләп кенә бер һәр бер төптән бер 4-5 бәрәңге менә аны алһаң һиңә менә белән. Күкрәк киреп үсә майды. Күкрәк киреп үсә яйлып. Майды. Байбакса фото конкурсына түнгі сағат 1-дә шылтыратылар дегенме? Бая әйтендәй дәле ашанмаһыңмы? Төнгө сәгать 12 тулды, 4-нче тур тамамланды. Ниңә һаман тавышлар кабул итәһегез? Безне узып китәләр бит инде дип борсылалар. Шулай, бұл юлы ярыш кызыл барды. Шеф фотолар ебәрделәр. Бочкадан башын тыккан дигән үзе генә тора. Үзе дурлык кешер күтәргән Римма, балга элек утраһында хыялланган Золушка Альбина, 6 күнәк илә кигән Юлия, баллы бакса хуҗаһы Мөршидә апай. Кызыклы фотогеройдарын һанап та күрһәтеп тә бетерерлек түгел. Тик еңүчеләрне атап китү мотлак. Шулай итеп, 4-нче тур һөҗүмтәләре. 1-нче урында Гафури районы Сәйит Баба авылыннан Айзирәк апай Янмырдина. Хаклы ялдала ул гөрләтеп бакса үстерә. Мин ергә илһәм, ел миңа тартылар ди ул. Алтын һүзләр язып бергән апаебыз. Икенче урында шулай ук Гафури районы Сәйит Баба авылыннан Лилия ханым Сабитова. Фотолага Лилиялар октябрьгә тиклем сәскә ата дигән ул. Октябрьгә тигәнме? Кызык. Өченче урында Люзия Абдуллина бергән фото. Байназар атлы теге легендар малай конкурстың беренче айнан бара түгелме ул? Җиңүчеләрне котлайбыз. Конкурста әүдем катнашкан һәм күп тавыш йыйган Венер һәм Фәнур Нургалиевтарга, Зөһрә һәм Филүс Юлдашбаевтарга, бар конкурсанттарга һәм тавыш бирүчеләргә рәхмәтебезне yetkерәбез. Ихтибар. Хәзер яңа конкурс. Ихтибар. Байбакса фото конкурсы йөкмәткеһен үзгәртә. Ярыш берничә номинациялар барасак. Иң һөйкемле караскы, иң матур бакса, алдынгы тәҗрибә. Үз кулдарыгыз белән эшләгән караскы эргәһендә мотлак үзегездә фотога төшеп ибәрегез. Иң матур бакса номинациясына шулай ук үз кулдарыгыз белән тудырган матурлык кына дәгъва итә ала. Алдынгы тәҗрибәлә мул уңыш үстерү, хаклау, баксаны хугару һәм башка ысуллар турасындагы фотоларга мотлак комментарийлар язып ибәрегез. Конкурста катнашу тәртибе элеккечә. Еңүчеләр тавыш бирү юлы белән билгеләнә. Был юлы тапшыруды оештыручылар фикерле исәпкә алынасак. 4 турдыла уңышлы үткән конкурсант супер бүләккә лайык буласак. Конкурс июньдән сентябрь адагынаса дәвам итә. Нейс
мақсатсылардан сыға. Ана бит, бір-екі ғайла мисалындағын ала. Күпме файдалы кәңештер, ақыллы тәжірибелер ишеттік. Бақса ол ижат майданы. Көп мақсыш, көп табышында. Ижат кішінің ғұмырын ұзынайта. Бақса іштері, саулық тынығыта, кәйефті көтере. Байлықты арттыра, рухи байлықты. Ісің ижатсы мадди байлық тұрғанда ойламай. Картып хадып кім байығын? Шулай да бақсабын бай болсын. Үдебет? Хау болайық. Микрофонға хейле, микрофонға. Микрофонға хейле. Әйт, бай бақсағыз бұл. Мені пөйлейін трибунаға. Хейле микрофонға, микрофонға.